Һәйкәлне каһарман укыган Көллият янәшәсендә урнаштырырга булганнар. Укы йорты Даян Мурзин исемендә. Сыны скульптор Илдус Закиров иҗат иткән. Ул август айында Башкортстанда ачылган каһарман Газиз Заһитов һәйкәленең дә авторы. Әлбәттә, канагат. Монда бюст килеп чыкты героический, монументальный дип әйтергә була. Милләттәшебез Даян Мурзин Башкортстанда туган. 20 яшендә фронтка китә. 10-нчы укчы дивизия командиры, соңрак разведка ротасын җитәкли. Төркстан легионында агент була. Чехия, Моравиядә фашистларга каршы көрәшә. Партизан хәрәкәтләрен оештыра. Кара сакалы өчен аны Черный генерал дип йөрткәннәр. Язмышы турында шул исемдәге фильмнан белергә мөмкин. Иң беренче аның әйткән сүзе шулай. Мин әгәр дә шушы кушнарның педагогиясен укымаган булсам, мин шундый дәрәҗәгә барып җитмәгән булган инде. Аның менә шушы инде безне бик кызыксындырды, бик дәртләндерде. Батыр татар егете сугыштан исән кайтып гомеренең ахырына кадәр күрше республикада яши. Бүген ачылган һәйкәл хәзерге генә түгел, киләчәк буынга батыр турында истәлек билгесе. Һәйкәл ачуда матди ярдәмне татар җәмәгатьчелеге һәм Татарстан Республикасы да күрсәткән. Даян Баянович Мурзинга әйгелеге бюстны кую мәсьәләсе татар җәмәгатьчелеге инициатив төркеме тарафыннан безгә мөрәҗәгать килде. Һәм мин әйтердем, ике тугандаш республиканы берләштерүдә дә, гомумән халкыбызны берләштерүдә дә әлеге бюстның куелуы, һәйкәленең куелуы менә аерым игътибарга лаек. Быел танылган разведчикның тууына 100 ел тулды. Үзенең татар булуы белән горурланып йөргән сугышчы турында илебездә әле тиешенчә белеп бетермиләр. Аның турында беренчедән чит илдә чыккан китапларында җәмәйтеп чыгарга кирәк. Шул фильмнар төшерергә, Казанда конференциялар үткәрергә, аның әлбәттә туганнары исән, аларны Казанга чакырып, алар белән танышып, һәм инде ул кешенең исемен күтәрергә кирәк. Уфадан Гөлназ Гыниятова, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы.